Sünnetçi бабай akşam namazına бар үшін тәһарәт алырга коман әзерләргә тотынды. Комганның yerində булмау тагын аның каршыгын исенә төшерде. Ястуга кадәр ул ялгыз Коръән укып, дуга кылып үткәрде. Ясту намазını укып, гомерендә җәймәгән урынны үзе җәеп ятты. Ләкин түшәк, ястык аңа ят күренде. Ул урын каты тоелды. İyi, şu sünnetçi бабай иләнгәннән бирле торган ие, үзенеке түгел, кешенеке кебек сизелде. Ул белгән бөтен дугаларны укып йокларга теләде. Тагын янында каршыгы юклыгы аны уятты. Ул бик озак уйлады. Үзенең яшьлегеннән алып бу көнгә кадәр уйлады. Көне буе йөреп арыган тән аруына баш аруы катышты. Ул йокыга китә башлады. Менә кәҗә кычкырды. Аның кычкыруында бабай тагы әбине сагынуын аңлады. Тагы йокы качты, тагы уйлар, тагы кайгылар. Менә таң якынлашты. Сүннәтче бабай йокыга киттеме, юкмы, анысы мәгълүм түгел. Ул апа күлмәктән көлеп кенә Гөлйөзем әбинең карт, намаздан каласың дигән тавышын ишетте. Ул сикереп торып, "Әлхәмдүлиллаһ, әһле җәннәттән икән" дип, ян-якка карарга тотынды. Шуннан да намаз вакыты бик җиткәне сизеп торып, тәһарәт алып намазга китте. Намаздан соң хәзрәткә төшне сөйләде хәзрәт. "Оҗмах әһленнән икән" дип, тагы бабайны кәефләндерде. Ләкин өйгә кайткач, ул тагы ялгызлык хис итте. Тагы шул киң, зур үй кыса башлады. Ул өенә утыра алмаенча, капка төбендә күршеләр янында бакчада тора башлады. Кич берлән һаман ялгыз йокларга өйрәнмәде. Шул ялгызлыкның изүенә хәйлә таба алмады.